Здравствуйте! Сегодня наш 30-й урок башкирского языка, и мы просклоняем слово «стол». Üstel. Итак, был неме. Üstel. Был это, неме что. Что это? Стол. Бында неме юк. Üstel юк. Чего здесь нет? Нет стола. Бында здесь, неме что, чего, юк нет. Üstel юк нет стола. Бында неме юк. Üstel юк. Өстелгә аяк эшләргә кирәк. Нужно приделать ножку столу. Өстелгә столу, аяк ножка, эшләргә делать, сделать, кирәк нужно. Өстелгә аяк эшләргә кирәк. Өстелдең бер тактаһы юк. У стола нет одной доски. Өстелдең у стола бер один одной тактаһы доска такта доска тактаһы доски юк нет. Өстелдең бер тактаһы юк. Өстелдән алма алдым. Взял или взяла яблоко со стола. Өстелдән со стола алма, яблоко, алдым, взял или взяла. Өстелдән алма алдым. Өстелде тышка сыгарырга кирәк. Нужно вынести стол на улицу. Өстелде стол тышка на улицу сыгарырга вынести кирәк. Нужно. Өстелде тышка сыгарырга кирәк. Минең китабым кайда? Өстелдә. Где моя книга? На столе. Минең, моя, китабым, книга. Кайда? Где? Өстелдә. На столе. Минең китабым кайда? Өстелдә. Спасибо. До свидания.